Барыр юллар ераккарак илткән саен, күңел ирек тоеп, ә күзләр үзгәлек күреп шатлана. Менә асфальт та бетте. Шуйыр ташлы һәм галәмәт тузанлы юлдан кара урман артыннан чыгып килүче кояшка таба җилдерәбез. Кайда бу дисезме? Без Пермь краенда. 8 сәгать 600 километрдан артык юл узып, төне буе рульдә булып, ниһаять шушы матур манзаралы уранга килеп тә җиттек. Бу әле бераз ял итәргә, тукталу һәм мондагы табигать күренешләренә ияләшү генә, һәм әлбәттә инде менә мондый манзараны берничек тә читләтеп узу дөрес булмас иде. Тапшыруның эштәлеге Барда районына һәм андагы татар авылларына багышланган булачак. Инде алдагы чыгарылышларда әлегә шушы урында бераз гына һава сулыйбыз да Бардага кузгалабыз. Барда районындагы татар авыллары белән танышуны озын яланнан башлыйбыз. 17нче гасыр уртасында нигез салынып, 20нче гасырга 1000 ярымнан артык халкы булган авыл бүген ни хәлдә? Яңартылган мәктәбенә караганда үсештә булырга тиеш. Күпме укучы? Мәктәбебездә бүгенге көнгә 120 бала укый һәм 53 балалар бакчасында балалар тәрбияләнә. Беренче сыйныфка ничә бала? Беренче сыйныфка быелгы елны без 16 бала көтәбез. Арталармы кимиләрме беренче сыйныф? Артуга бара, Аллага шөкер. Туры мәктәпкә килүебез очраклы түгел. Чөнки бу сәфәребез барышында без Барда районыннан тыш Гайнә иле дип аталучы тулы бер тарихи татар төбәге белән танышачакбыз. Аның татарлыгын хәтерләүдә нәкъ менә мәктәпләребезнең роле зур. Татар телен укыту ничегрәк оештырылган сезнең мәктәптә? Татар телен безнең мәктәптә 1нче класстан алып 11нче класска кадәр 1 сәгать татар теле һәм 1 сәгать татар әдәбияты укытабыз. Ничегрәк ирештегез монга? Бу ФГОСлар буенча сайланган әйберләрме? Бер уйлаганда ул безнең электән үк килгән инде берничә уку планын вариант арасыннан без именно менә шушы татар теле булган вариантны сайлап алабыз. Чөнки татар телен саклау максатыннан инде ул. Ата-аналар безнең моңа риза, бердәм булып гаризаларга кул куеп, балаларның татар телен өйрәнүгә риза булып калалар инде. Гомумән алганда, нинди телдә укытасыз мәктәптә? Укытуны без рус телендә алып барабыз, чөнки безнең гаиләләр арасында катнаш гаиләләр күп. Әниләре рус булса, әтиләре татар, һәм балалар рус телен белән киләләр монда. Но 1нче класстан ул рус телен белеп керсә, бик әйбәт сөйләшеп, татар телен белми керсә, 11нче класска җиткәндә ул татар телендә дә чиста сөйләшеп чыкты. Без махсус шушы татар теле кабинетына кергән идек. Минем игътибарны менә шул укучы вакыттан ук хәтергә кереп калган шушы кабинетларның артында була торган бүлмә җәлеп итте әле. Һәм бердә юкка түгел икән, чөнки аның бөтен кызыгы шунда була торган иде. Гадәттә бу юлы да, бу очракта да ялгышмадым. Биредә музей урнашкан. Һәм ул, әлбәттә, шушы якның һәм шушы авылның этнографиясе белән дә бәйле, килеп күрүгә, күзгә ташлана торган иң беренче әйбер бу якка гына хас, менә шушындый Барда түбәтәйләре. Менә монысы яхшырак аңлау өчен җиңелрәк дип әйтүем инде. Артык биек булмаган, өскөлеше бераз гына очланыбрак торган һәм үзенә генә хас менә шушындый бизәкләре булган. Күбесенчә сары, кызыл, яшел төсләр кергән түбәтәйләр ул. Алар белән якыннанрак танышырбыз һәм аларны эшләүче осталарны да очратырбыз дигән өметтә калам әле мин бу яктагы сәфәребез вакытында. Биредә авылларның тарихы катлаулы, өзек-өзек. Мәсәлән, 1648 елда барлыкка килгән Озын Ялан Пугачев баш күтәрүендә катнашкан өчен 1774 елда юк ителә һәм соңрак яңадан төзелә. Бу яклар чыннан да дәррәү кубып Пугачевка кушылалар һәм шуның өчен күчерелү, сөрүләргә еш дучар булалар. Шул сәбәпле тарихны бөртекләп, исемләп җыярга туры килә төбәк тарихын өйрәнүчеләргә. Быел без Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүгә 1100 еллык бәйрәмен үткәрү нигендә уңаеннан шушындай
авылыбызныкы имамнарын мәңгеләштереп кую ниятеннән шушындай мраморный тактага ясадык инде. Бу архивларда табылган. Бу архивларда табылган һәрберсенеке указ номеры бар, указныкы елы бар, бөтенесе дә законно эшләнгән эш. Авыл буенча йөргәндә игътибар иткән иң беренче әйбер ул йортларның тәрәзәләре яхшы ук биектә урнашу. Капка ачык булудан файдаланып, тиз генә шыпырткына кеше күрмәгәндә шушында кирип чыгыйм әле. Менә сезгә аңлаешлы булсын өчен шушы тәрәзә кырыенарак килеп басам. Менә шушындый биеклектә һәм бу йорт тигез урында утыра. Теге бер башы тәбәнәк булып, икенче башы биек, шуңа күрә бер як тәрәзәләре өскә күтәрелеп калган дип әйтә торган түгел. Менә кызыксындыра бит инде хәзер. Моның идәне кайсы тирәдә икән дә, калган өлешендә нәрсәләр бар икән. Менә матур гына бакча эчендә хуҗасы булырга тиештер. Бакчасын шулай тәртиптә тотканны безгә генә каршы килмәс, хайран кунакчыл булырга охшап тора. Идегез, танышып карыйк әле. Бәлкем бу сорауны ачыклап булыр. Хуҗалар өйдәме ул? Хуҗа кеше Азат абый алмагачлары арасыннан гына күренмәгән икән. Җылы каршы алды һәм шунда ук экскурсиягә чакырды. Рәхим итеп, бөтен авылны алмагач үсентеләре белән тәэмин итеп торучы бакчага узыйк. Мен сортларны нитеп карыйм инде. Төрле сортлар, почти практически бер-берсенә охшаган сорт юк. Безнең Свердловский селекция булар. Свердловскийда опытный станцияда. 28 тип бар минең алма. Төрле сортлар. Иң яхшысы дип әле бу елларда кайсын табасыз? Краса Свердловскаяны быел бирмәде, аны бу бик әйбәт тәмле. Гарнист. Кайсы? Гарнистигендә начаррак быел ул. Сонсадар әйбәт сортлар. Күп инде сортлар алар. Әйбәт дигәне сез тәм ягыннан әйтәсез. Тәмле ягыннан, зорлыгыннан, авыруларга бирешми торган. Гел өйгә борылып караганны шамалап булса кирәк, киң күңелле хуҗа үзе чакырды бит, йорт белән танышырга. Безгә шул сүзе генә кирәк иде. Азат абый, үз өйегездә кебек хис иттегез үзегез. Рәхмәт. Демәк, ни өчен тәрәзәләр биек урнаша дигән сорауның җавабы менә шушында, идән астында булып чыга. Ая. Бу нәрсә өчен файдаланыла бу өлеше йортның? Монда без бөтен нәрсәне хәрән итәбез, запасларны, бәрәңгеләр, алмалар, тагын нема дип әйтим. Бөтен тозланган әйберләр бөтенесе. Монда күчегә. Безнең якта хәзер шушы подвалларны күбесе йортка әйләндереп беттеләр, беренче кат итеп. Монда җитәрлек. Җитә. Тәрәзәләр буе балалар да бик әйбәт. Без күчереп тормаган инде, безгә җитә каты җитә. Бу менә бу казып куйган 1 метрлы чокыр бар тагын. Ансы бәрәңге өчен. Бу бәрәңге өчен. Бәрәңге шунда шигендерләрне, кишерләрне төшерәбез ише. Азат абыйдан бик күп әйберләргә өйрәнеп чыктым. Хәтта җитлеккән алмагачларны да кискәләп, җәелдерми тотырга, алмагачның көчен алмас өчен төбендә ширәм дә үстермәскә кирәклеген мыекка чорнап куйдым. Мишурин наравылы бу, билләхи. Буякларның йортлары биек булса да капкалары тәбәнәк, җәмәгать шуңа күрә курыкмый кирергә була. Чираттагы ишек алдына килдек. Язып куйган элмә тактасыннан шамалап, монда да бер кызыклы материал бар икәнлеген, лучшие подворье ветераны дип язып куйганнар. Һәм дөрестән дә монда керүгә, тәртипкә, матурлыкка күз төшә. Шунда ук бу якларда инде менә шундый бәйге бар икән, ел саен уздырыла торган. Һәм менә ишек аллары, йорт тирәләре, хуҗалыклар менә шулай итеп, шул бәйрәмнәргә, шул бәйгеләргә әзерләнәләр икән. Мондагы хуҗалар да бакчада 9 майдан ук утырткан бәрәңгеләрен алып яталар икән. Эшләрен иртәрәк эшләми хәлләре юк, бәрәңгедән тыш карбыз кавыннарын да җыясы бар әле. Мин авыл хуҗалыгында эшләйм, терлекчелек.
телекчелектә эшләдем. Бакчачылыкка кирип китү кайчаннан булды инде? Бакчачылык гомер буенда бакчачылык. Туганнан башлап. Әнә 5 яшьлегедә шуның кебек бездә бакчада үстек. Авылда күпме шулай бакчачылык белән мавыгышы кешеләр? Һәм монда ишек алды. Бакчачылык мондай бар инде бар авылда. Эшлиләр бакча. Һәр телекчелек кенә азайып бара. Сыерлар бик азайды. Нигә икән? Бәяләр? Бәяләр дә бәя нормально инде, бәя нормально. Эшләсәң була. Кимеү нәрсәдән килә? Эшлисе килмәүдән мәшәкать булыр. Эшлисе килмәүдән кармалар бик кыйммәт. Будай 25 сум җитте быел булды. Быел ничек булыр? Быел урожайлар бик әйбәт. Әдерәк арзанрак булыр. Сәфәр барышында ук авыл күренешләрен социаль челтәрләргә керткәч, бу чыннан да татар авылымы дип сораучылар күп булган иде. Климат ягыннан да, тарихи яктан да кырыс шатларда үскән авылларның кыяфәтләре дә башкачарак булыр инде ул. Аның каравы яшәү рәвеше татарча бит. Кул эшләре турында әйттеләр сезне. Бәйли башында күтәрми кайсы көнне дип. Бәйлим дә, шигәм дә, азрак тегәм дә, үрдәк шикелле йөзәм, шуман барында эшлим. Әзләп. Нык кирәкме бу? Ярар, моның бит инде мәшәкате шуның кадәр. Күп инде мәшәкать эшлисең. Үтә. Бүгенге чыгарылышта барда ягына бер караш кына ташлап өлгерәбез. Шуңа күрә, бу төбәккә килеп керү белән үзебез нәрсәгә игътибар иткән булсак, сезгә дә шуны җиткерергә тырыштык. Ул әлбәттә кешеләр, яшәеш, бераз тарих һәм табигать. Кайсы ягы белән үзенчәлекле мондагы табигать? Нәрсәләре башка якларга охшамаган? Безнең якта бүтән нәрсә, урманнар, сулар, болыннар барсы да бар. Таулар, шу кадәрле матур. Әле күп җирләрдә йөрдем, андый матурлыкны күргәнем юк. Ни өчен шулай килеп чыга икән? Сезнең туган як булганга күрә генә шулай микән? Туган авылыгыз монда булганга күрәме? Туган авыл монда булганга инде, конечно. Салкын җирләрдә торып карадык. Кайларда гына торып карадык. Үз ягын тарта бит. Үз ягын. Гайна иле манзараларыннан күргәзмәләр җыярлык шул. Әлегә шушы илһамлы мизгелдә тукталып торыйк. Алда безне зур һәм кызыклы сәфәр көтә.